Кабат Аксенова Нурия Хансевер кызын матур туган көне белән котлап, безнең тапшыруга котлау хаты юллаганнар. Бу юлы яраткан балалары. Кызлары Раилә, Лилия, кияве Радик, оныклары Элиночка һәм Камилюшка котлап, йөрәк түрләрендә булган иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Газиз әниебезне котлап китер алдыннан, без сөекле әбиебез Иркияга рәхмәтләр укудан башлар идек. Чөнки әниебезне якты дөньяга ул тудыручы. Рәхмәт әбекәй безне бәхетле кылганга. Мамак булып, аппак җиргә карлар ява. Әнкәебез бүген туган көнен каршы ала. Артта инде бик күп узган юллар кала, тик туктамый гомер, барыбер алга бара. Кадерле әнием, яраткан әбекәебез, бүген синең туган көнең дип, төрле татлы һәм җылы сүзләр эзләргә тырыштык. Бит артыннан бит кагазьләр язып, сыздык, боздык. Аларның берсендә дә кирәкле һәм сиңа әйтергә тиешле сүзләр бик аз шикелле тоелды. Әнкәебез, инде үзем дә олыгаеп җиттем. Хәтта үз балаларым, синең оныкларың да бар. Тик мин һаман синең җылы канатың астыннан чыкмыйча, сабый булып яшим. Аллага шөкер, яннарыбызда һәр чак син идең. Газизыбыз безнең, йөрәгебез түрендә иң зур урынны алган әниебез. Рәхмәт әйтәбез туган көнеңдә барысы өчен дә. Тәгәри күзләрдән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әниебезнең туган көне, яшебез сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәр чак. Искә төшә әнкәй назы, бәхет тулы балачак. Әниебезнең кадерләрен яшибез без нык белеп. Язсын иде бәгыркәем узак яшәргә көлеп. Әбекәйнең җылы кулларында шул кадәрле назы бөркелә. Оныклары бүген аңа карап, гүзәл бәйрәменә сөенә. Тормышыңда синең сыкланырлык, үрнәк алып синнән яшибез. Әле яры янда әбекәем, әникәем, кадерле без, син бар бит дибез. Хөрмәтле Нурия Хансевяровна, бала оныкларыгыз сезнең бүгенге иртәгезне бизәп, матур җыр яңгыратырга үтенәләр. Без сорауларын үтәп, сезне тыңларга чакырабыз. Şeşlerinde ağardı dime. Uylama enkey farklılık tuğunda, balında üsken şeşekler gibi jayıldı enkey senin yanıma. Qartaymale, ənkəy qartaymale, sin bitirizini, yürək jılısı, üttü ömürlərdi, qaygırmale, düzgəli, gürləp yaşısı. Bişik jırlarım, bizge jırladım. Üstürdün bizini, süydün nazlarım. Taralıştık biz, türlü yaklarga. Biz barımızda rahmetli sima. Qartaymale, ənkəy qartaymale, sin bitirizinin yürək
жылысын үтті ғүмірлерді қайғырмалы бізгелі гүрләп яшисің Әлі дүнияда бар бит әнкәйләр сақларға кирәк бізге аларны қартаймасыннар мәңгіге қалар әнкәйләр біздің тұрмышының яны қартаймалы әнкәй қартаймалы сен бит біздің жүрек жылысы үтті ғүмірлерді қайғырмалы бізге гүрләп яшисің қартаймалы әнкәй қартаймалы сен бит біздің жүрек жылысы үтті ғүмірлерді қайғырмалы бізге гүрләп яшисің бізге гүрләп яшисің қартаймалы әнкәй қартаймалы